Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ознакайда мәгарифтә яңа технологияләрне белү семинар практикумы узды. Пианист-виртуоз Денис Мацуев яна Әлмәт сәхнәсендә чыгыш ясады. Биги Брасай турнирында яшь егет кызлар баскетбол осталыкларын күрсәтте. Әлмәт районының Рус Акташ авылында бүрәнәдән ясалган шәхси торак йорт янган. Янгынның мәйданы 110 квадрат метр тәшкил иткән. Тәрәзә аша ата-аналар 14 һәм 6 яшьлек 2 баланы коткарганнар. Моңарча Әлмәт районының Нолинка авылының Лесная урамында да бер катлы бүрәнәдән төзелгән йорт янган. Янгын сүндерүчеләрне күршеләре каршы ала. Аларның сүзләренчә, йорт хуҗасы бинада яшәмәгән, участокка сирәк килгән. Янгынны коткаручылар 20 минут эчендә җиңә. Нәтиҗәдә түбә өлешчә янып беткән, өстәвенә ут йортның ішін зарлаган. Гомуми мәйданы 30 квадрат тәшкил итә. Яңгын нәтиҗәләрен бетерүгә гадәттән тыш хәлләр министрлыгының 23 хезмәткәре һәм 6 берәмлек техника җәлеп ителгән. Янгыннарның сәбәпләре электр җиһазларын төзү һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу. Бүген Әлмәттә хакимият, оешма, предприятие, шулай ук шәһәр һәм район хезмәтләре җитәкчеләре һәм вәкилләре катнашында атналык гомум шәһәр планеркасы булды. Кузгатылган темалар хакында алдагы материалда. Планерка барышында район башлыгы Тимур Нугуманов узган атнадагы мөһим вакыйгаларны билгеләп үтте. Алар арасында каһарман хатыннары фотокүргәзмәсенең икенче агымын ачу тантанасы. Әлмәттә узган Future 3D моделен төзү буенча икенче бөтен Россия хакатон хакында яшь буынга IT өлкәдә алга таба үсешкә яхшы этәргеч бирү өчен тагын бер мөмкинлеге булуын ассызыклады. Шулай ук әниләр көне белән дә тәбрикләп уздым. Светлый, теплый праздник, который наших сегодня и мам, своих, я надеюсь, все поздравили, кого живые. Ну и, конечно же, жены, вернее, мамы наших бойцов. Бойцы, к сожалению, сами это сделать большинство не могут, но нам удалось хватить внимание хватой. Планерканың төп темасы шәһәр юлларының торышы. Узган атнада явым төшемнең бик зур күләме юлларны норматив хәлгә китерү өчен барлык кешеләрне һәм чараларны концентрацияләүне таләп итте. Соңгы 5 көндә шәһәрбез хезмәткәрләре махсус билгеләнгән территориягә 8335 кубометр кар алып чыгалды. Бу авыр эштә бүгенге көндә 32 берәмлек махсус техника, шул исәптән самосваллар, грейдерлар, тракторлар, йөк төягечләр, кар төягечләр һәм КАМАЗлар җәлеп ителгән. Район башлыгы ГИБДД хезмәткәрләре йогынтысында атабызды. Ни одного серьезного ДТП, по трассам работали, но в предстоящей неделе, к сожалению, будет чуть попроще с точки зрения осадков, судя по всему, но не проще с точки зрения температурных режимов. Поэтому здесь, конечно, работу нужно продолжать. Трассалар һәм трак пунктлар арасындагы территорияләр буенча ситуация контрольдә тотыла. Хәзер мәсьәлә шәһәр ишегаллары һәм гомум шәһәр территорияләре буенча карның эрүе белән бәйле рәвештә барлыкка килә. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть һәм киләчәк белән диалог проектын тормышка ашыруга Татнефть компаниясе ярдәм итә. Ознакай шәһәре 8-нче Гнездышко балалар бакчасында мәгарифтә яңа технологияләрне белү семинар практикумы узды. Анда катнашырга тәрбиячеләр һәм балалар бакчалары мөдирләре республиканың бөтен көньяк көнчыгышыннан җыелдылар. Татнефть һәм балачак, киләчәк белән диалог уникаль системалы региональ проект булып тора. Аның максаты мәктәпкәчә белем бирүнең беренче баскычын камилләштерү. Это проект, который уже длится практически 8 лет. Соответственно, он начинался, стартовал в Альметьевске. Его главная задача была это работа с образовательными средами детских садов, сделать их более современными, повысить профессиональный уровень педагогов, качество жизни детей в детском саду, ну и, соответственно, вовлечь родителей в образовательный процесс. Проектта катнашучы барлык бакчалар да методик әсбаплар һәм заманча үсеш материаллары алдылар. Шундыйларның берсе, мәсәлән, Бабашки үсеш конструкторы. Семинарның 8-нче балалар бакчасында үткәрелүе юкка гына түгел. Чөнки проектка алар узган ел ук кушылып, яхшы нәтиҗәләргә ирештеләр. Бакча республиканың көньяк көнчыгышында иң яхшы 4 бакча арасына керде. Этот проект очень интересен. Он, конечно, изначально был непонятен нам. Он был
Мы растерялись, испугались, но тем не менее вникли, полюбили этот проект. Мы привлекли сюда и родителей. Родители тоже с удовольствием участвуют. Очень много сделано руками наших воспитателей. Мы очень много трудимся в этом проекте, участвуем в различных конкурсах и выполняем различные задания, обучаемся на семинарах, вебинарах, как очных, так и заочных. Хәзер бу балалар бакчасы әлегә Азнакайда бердән-бер санала. Уңай эш өчен алар уникаль 3D комплексына ия булдылар. Монда теләсә кайсы яшьтәге балалар теләп шөгыльләнә ала. У детей когда интерес? Ну, во-первых, это новое, да. Во-вторых, это когда это новое можно долго осваивать, разнообразно. А в-третьих, это когда это меняется, тут же вызывает интерес. И один из вариантов, то есть можно в задачном режиме работать, сказать, ребята, сейчас мы так, вот что-то делаем, вот. А можно просто комплекс перестроить, вот. И тут же возникнет интерес, и дети будут лазить. Хәзерге вакытта проект 21 балалар бакчасында гамәлгә ашырыла. Һәм елдан-ел анда катнашучыларның саны, географиясе арта бара. Шул ук вакытта проектка кызыксынучылар да күбәя. Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте иҗтимагый советы утырышында генераль директор Наил Мәгәнев әйтүенчә, Татарстанның көньяк көнчыгышындагы һәр бала лаеклы белем ала алырлык шартлар булырга тиеш. Бу сүздә генә түгел, чынлыкта да шулай. Ел сайын компания балалар бакчаларын, мәктәп сыйныфларын ремонтлауга, реконструкцияләүгә, җиһазландыруга, мәктәпләрдә заманча фәнни лабораторияләр булдыруга һәм башка күп нәрсәләргә зур өлеш кертә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә легендар рус фортепиано мәктәбе традицияләр белән бәйле һәм югары дәрәҗәдәге концерт программалары белән дөньяда дан шөһрәт казанган Денис Мацуев концерты узды. Бер туктаусыз алкышлар, чәчәк бәйләмнәре һәм илаһи моң белән калабыз халкын сөендергән чараны Лина Хәсәншинә күреп кайтты. Знаете, это очень хороший результат, блестящий результат. Это результат самих наших искорок, конечно, их педагогов и, конечно, их родителей. Я вас всех поздравляю. Денис Мацуев и Иветта Воронова исемендәге новый имена Хәйрия фонды президенты. Берничә буын артист тәрбияләгән фонд бүген дә Денис Мацуев һәм нигез салучысы Иветта Воронова җитәкчелегендә сәләтле балаларга ярдәм итүен дәвам итә. Әлмәттә узган концерт киләсе елда Суздаль шәһәрендә үтәчәк 32-нче новый имена халыкара иҗади мәктәбенә сертификат тапшырудан башланды. Тырыш хезмәтләре укучыларын думбра, аккордеон, флейта, эстрада вокалы юнәлешендә үстергән өчен Әлмәт, Азнакай һәм Түбән Кама сәнгать мәктәпләре остазларына рәхмәт хатлары тапшырылды. Сегодняшние 4 стипендии, 4 путевки в нашу школу в Суздаль. И 4, это, поверьте, это очень много. Это говорит о том, что уровень в Альметьевске очень высокий. И очень показательно то, что вместе с этими замечательными моими юными коллегами вышли их педагоги. Это, я считаю, что это очень такой показательный момент, то, что они вместе. Это те люди, которые посвятили свою жизнь педагогике и отдаются на 150%. Денис Мацуев башкарган әсәрләр концерт залында аншлаг ясаган кешеләрнең үзәкләренә үтеп керүенә һәм узакка исләрендә калуына һич тә шик юк. Гендель, Бетховен, Шопен, Шуберт, Штраус, Чайковский һәм Рахманинов әсәрләрен башкарыр алдыннан да, башкарганнан соң да алкышлар яуды, чәчәк бәйләмнәре агылды. Лина Хәсәншина, Диана Юдина, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда Әлмәт баскетбол үзәгенә үрелде. Якшәмбе иртәсеннән калабызда Биги Брасай, Йөгер Ыргыт балалар турниры узды. Алабуга, Азнакай, Бөгелмә һәм Әлмәт шәһәрләренең яшь егет кызлары баскетболдагы осталыкларын күрсәтте. 15-9 мәйданчыгында бер юлы 3 уен уза. Баскетбол турнирында катнашучылар арасында тәҗрибәле спортчылар да, баскетболда беренче адымнарын ясаучылар да бар. Я участвую здесь, чтобы научиться большему.
очень нравится баскетбол. Я нахожу друзей. У меня теперь много друзей. И у меня тело тренируется. Турнирда катнашучылар 6 яшь төркемендә көч сынашты. Һәр команда 4 кешедән торды. Барлыгы 49 команда үз осталыгын күрсәтә алды. Сестра мне помогала, развивала меня, помогала в беге и учила меня играть. Успехов у меня, к сожалению, мало, но у меня была медаль 2-е место в Мактабе. Я занимаюсь 1 год баскетболом. Выбрала этот спорт, потому что нравится владеть мячом. Катнашучылар арасында Татарстан спортчыларынан тышта баскетболга гашыйк уенчыларны очратырга була иде. Мы приехали со своей командой из города Ижевска. Ну и баскетбол — это интересная игра. Ну и мне нравится соревноваться. Есть пример, это из команды «Уникс» Димитриевич. Узган ел республиканың баскетбол федерациясе Татарстанда баскетбол үстерүгә Татнефть грантын ота. Аның кысаларында калабызда 2нче тапкыр турнир уза. Баскетбол в Альметьевске при поддержке благотворительного фонда Татнефти, компании Татнефть развивается уже достаточно давно. То есть уже 11 сезонов благотворительный фонд Татнефть у нас спонсирует любительскую лигу, в которой участвует в этом году рекордное количество, около 70 команд заявилось, 33 детских и все остальные взрослые. Вот, поэтому баскетбол развивается. Спасибо Татнефти. Линия Хасяншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар еді. Мен Алсу Нұриева һәм монтаж операторы Динара Ғайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.